Зәйдә 130 объектта төзү төзекләндерү эшләре бара. 28 июльдә район башлыгы Разиф Кәримов аларның беренчәсендә булды. Футбол манежы урыны очраклы сайланмаган, ул спорт сәламәтләндерү комплексы янәшәсендә, ә бераз арарак яшьлек без сарай урнашкан. Манежда 800 квадрат метр мәйданда кыр монтажланды, административ бина корылды. Манежны металлоконструкцияларын бүген монтажлап бетереп киләбез. Иртәгә сыңгыч панель белән эшли башлыйбыз. Сишәмбе көнне киләсе атнада тынды кайта. Шуңа күрә инде үзебезнең куйган планнар нигезендә август азагында бу объектны бетергә тиешбез. Безнең ишегалды программасы буенча 35 күп катлы йорт ишегалды төзекләндереләчәк. Бүгенге көндә аларның 18-дә график буенча эш бара. 4-нче микрорайонда төзелүче 24 фатирлы йорт озак көтелгән объект дисәк тә ялгыш булмас. Аның файдалануга тапшыруын күпләр көтә. 24 квартирлы ипотека домында 4-нче микрорайонда безнең анда тоже менә бүген сәгать 12-дә үзебезнең жилищный фонд белән бергә киңәшмәбез үтте. Үзебез буенча тагын юл картасы ясадык. Бер ай ярым эчендә мөмкинлек бар бу йортында тапшырып гамәлгә тапшырырга дигән. Шундай ниятләр белән эшлибез. Рейд барышында район башлыгы игътибарыннан бер генә объектта читтә калмады. Разиф Кәримов җаваплы затларга тиешле күрсәтмәләр бирде. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.